Президент юлламасы депутатлар гына түгел, хөкүмәт әгъзалары, район шәһәр башлыклары, оешма җитәкчеләре өчен алдынгы эшчәнлеккә нигез булып тора. Юлламадан кайсы тармак вәкиле нинди яңалык ишеткән, үзләреннән кызыксындык. Иң мөһиме шул, республика үсеш юлында, халык арасы тыныч, менә бердәм, бергәләп, киләчәк елның бурычларын әйтеп китте. Бу юлламаның бик мөһим, бик кирәклеге, чөнки менә анда президентыбызның әйтелгән президентыбызның барлык бурычлары безнең бюджетыбызда каралачак дип саныйм. Рөстәм Нургалиевның башка юлламаларын чагыштырганда, бу юллама санын төгәлрәк, проблемаларны кую һәм аның юлларын күрсәтү. Һәм өченчесе әйтер аның пропорция булуы. Бүтән яклап. Бүгенге көндә бик актуаль, кайнар мәсьәлә дип әйтергә дә ярыйдыр инде. Игътибарлы булырга, телне саклау мәсьәләсендә дә аллегория форматында тәкъдим итте. Менә без барыбыз да Бишектә тәрбияләнгән, менә ана телендә киләчәк буыннарга да сөйләшер язсын дигән фикер яңгырады. Важно то, что президент отметил. Президент үз юлламасында КАМАЗ заводын билгеләп үтү ошады. Ул илебезнең йөзек кашы КАМАЗ Чаллының республиканың социаль-икътисади үсешен күтәрде. Ул киләчәккә шаныч белән карый. Димәк, шәһәрнең дә үсеше бар дигән сүз. Совершенно конкретное послание. Бу түгел юллама иде. Президент безнең ишегалды программасын тормышка ашыру турында сөйләде. Бу зур проект һәм республикада яшәүче һәркемгә кагылачак. Залда күп кенә үсешкә һәм җиңүгә ирешкән кешеләр булды. WorldSkills җиңүчеләре, предпринимательләр, авыл хуҗалыкта эшләгән династиялар. Менә монысы бик кызык булды, чөнки президент юлламасы шул аның төп фикере. Менә карагыз. Бу кешеләр үзләре үсешкә җитешеп, без аларга булышырга кирәк. Безнең бөтен дәүләт системасы менә шундый кешеләрне табып, аларга булышып, аларны үстереп, аларның тормышларын яхшырту. Менә төп мәсьәлә.